Медицина хезмәткәрләре гриппка каршы вакцинаны беренче ярдәм булып ясата. 1290 дәнә вакцинаның 260-ы медицина персоналына, 25-е йөкле хатыннарга 1005 дозасы өлкән яшьтәгеләр өчен каралган. Гриппка каршы прививканы хәзер ясатырга киңәш итә табиблар. У нас ежегодно стартовала вакцинальная кампания по профилактике гриппа. Вот на сегодняшний день у нас поступило более 1000 доз. В числе первых, конечно же, принимают участие в этой, так скажем, кампании это наши медицинские работники. Вакцинациядан соң 2-3 атна дәвамында антитәнчекләрнең грипп вирусларына каршы тору дәрәҗәсе формулаша. Прививка ясалган көнне мунча керергә, алкоголь кулланырга ярамый. Вакцина ясаткачтан мунча керергә ярамый, спиртлы эчемлекләр кулланырга ярамый. Әрдә температура була икән инде, процетамол эчәргә кирәк. Россиянең күп регионнарында үсү, грипп, конкретно ковид ширлеләренең үсүе күренеп тора инде. Татарстанда андай бер юк, но сез беләсез, Россиянең бүтән регионнарында булса, бу әйбер барыбер безгә дә килеп җитәчәк. Шуңа без моны урыслар әйтмешә, все оружие каршы алырга тиеш. Үз сәламәтлегенә битараф булмаган кеше гриппка каршы вакцина ясата. Мин дә әлеге процедурада катнашырга булдым. Ультрикс квадри вакцинасы 6 айлык балалардан башлап 5нче сыйныф укучыларына кадәр ясала. Әлеге вакцина 2нче һәм 3нче триместрлардагы йөкле хатыннарга да ясатырга ярый. Алдагы атнада поликлиникага 1000 доза Savigripp вакцинасы да кайтты. Әлеге вакцина өлкәннәр өчен каралган. Район поликлиникасына барлыгы 11 меңнән артык дозада вакцина кайтырга тиеш. Прививка ясатырга теләүчеләр үз участок терапевтларына мөрәҗәгать итә ала. Лилия Шәймиева, Динар Нуретдинов, Мөслим телевидениесе.